Чираттагы котлау сәламен без яңа Терешка авылына юллыйбыз. Бу юлы экраннар алдына хөрмәтле милләттәшебез Мурсаев Мөнир Мәүлет улын чакырабыз. Бүген ул үзенең 65 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Алия Азимҗановны, уллары Марат, тормыш иптәше Гүзәлия, оныклары Венера һәм Алмаз, улы Илгиз, тормыш иптәше Румилә, аныклары Камилә котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Сөекле ирем, 42 ел бергә гомер кичерү чагында никадәр утлар йоттык та сулар кичтек. Төрлесе булгандыр инде безнең тормышта. Аның бит үтәчәк паласалары да бер ак булса, бер кара була диләр. Әмма шөкер без барысын да җиңеп чыгып, ике улыбызны тәрбияләп үстерә алдык. Шуңа да син минем өчен бик кадерле кешемә әверелдең. Озак еллар торгач гаиләдә мәхәббәт хөрмәткә күчә диләр. Шуңа бүген сине хөрмәт итеп яшим дип әйтәсем килә. Әлеге юбилеең соңгысы булмасын, алда да бер-беребезнең кадерен белеп матур яшигәле. Сине биргән миңа хак Тәгалә. Рәхмәт әйтәм аңа чиксезне. Яшә әле. Яшә кадерлебез 80-ен дә, 90 һәм 100-не. Бергә атлык гомер юлларыннан терәк булып кына кадерлем. Рәхмәт сиңа. Рәхмәт барысы өчен. Яратамын сине бәгърем. Әти дигән фәрештәбез алдында без шиксез мәңге бурычлы булып калырбыз. Билгеле, гаиләсе өчен тырышып эшләгән кешенең өйгә кайткач хәле дә калмый булгандыр. Ләкин әткәебез безнең гомердә дә игътибарсыз калдырмый иде. Барыбызга да әткәй вакыт тапты. Намыслы хезмәтен ул электросеть оешмасында куйды. Аның барлыгы белән без үзебезне бар җил давылдан ышыкланган итеп сиздек. Гомере буе гаиләдә аның әйткән сүзе мөһим булды. Бүген дә без еракларда яшәсәк тә, нинди генә эш башламыйк, башлап аның белән киңәшләшәбез. Газизыбызның шул кадәр җылы йөрәге, төпле акылы безне юатырга да, җылытырга да сүз табуы сокландыра. Йөрәгебез, әтиебез безнең. Синең хәзер бик матур гомер чагың. Раббым исәнлектә, саулыкта, безнең бәхетләргә куанып, алда да шулай озын-озак гомер кичер. Без сине яратабыз һәм туган авылыбызга синең янәшәңә дип кайтырга һәр вакыт сәгатьләр саныйбыз. Авырма, кайгы хәсрәт белмәс сөеклебез гомердә дә. Әниебез белән бер-берегезне хөрмәтләп, парлы канат кагыгыз. Кадерледән дә кадерле, иң яраткан кешебез. Шулай дип язып китик бу хатны сиңа тик без. Кытлар өчен сиңа сүзләр бигрәк авыр табарга, чөнки син бу дөньяларда барысын лаек татырга. Иң мөһиме белеп яшә сине хөрмәт иткәнне, безнең җылы хисебезнең гомереңә җиткәнне. Рәхмәт сиңа, гомереңдә безне сөеп яшәдең, гаиләм диеп, балам диеп бер туктамый эшләдең. Бер нигә дә мактанмадың, синең җилкәң саклады, усаллардан, явызлардан гомер буе саклады. Бүген килде 65-ең, үзе шатлык түгелме? Матур хисләр биләп алды әти безнең күңелне. 65 ул күп түгел, гомерләрнең уртасы. Син гаиләбезнең җылысы, йөрәгебез ноктасы. Бәхетле бул, саулыклы бул, кайгы хәсрәтләр белмә. Гомердә дә авыртуны, сырхау дигәнне сизмә. Хөрмәтле Мөнир Мәвлетович, яраткан балагыныкларыгыз туган көн бүләге буларак матур җыр сайлаганнар, кабул итеп алыгыз. Әткәй, синең туган көнең, бүген синең гомер бәйрәмең. Кабул итеп, алчы чын күңелдән якты хисләремнең бәйләмен. Котлы булсын әткәй туган көнең, юлларыңа гөлләр сибелсен. Гомерләрең кадер хөрмәтләргә, бәхет шатлыкларга күмелсен. Котлы булсын әткәй туган көнең, юлларыңа гөлләр сибелсен. Гомерләрең кадер хөрмәтләргә, бәхет шатлыкларга күмелсен. Һәрчак шулай мәрхәмәтле булсын, изгелектә булсын күңелең. Дусларыңның җан җылысын туй
her günün. Kutlu bulsun әткәй туган günün. Yollarına güller sibilsin. Ömürlerin kadir hürmetlerge, bәхет şatlıklarga kömelsin. Ferişteler kunsun inlerine, ak nurlarga yaşat kıyını. Sin şanış direk bizge etkey, biz yaşaybiz sina sıyını. Kutlu bulsun әткәй tuğan günün. Yollarına güller sibilsin. Ömürlerin kadir hürmetlerge, bәхет şatlıklarga kömelsin. Kutlu bulsun әткәй tuğan günün. Yollarına güller sibilsin. Ömürlerin kadir hürmetlerge, bәхет şatlıklarga kömelsin. Ömürlerin kadir hürmetlerge, bәхет şatlıklarga kömelsin. Bәхет şatlıklarga kömelsin.